Hazır biraz silkiteshek. Olup koy. Sen meni korkutasın. Bizge bu kerak. Yükdagi kishilar mana degan talisman. Bekir tutash. Әйе, Qara biz o'tiramiz deb aytdingiz hali. яхшы, әлбәттә. Без хәзер утырабыз. Бу Ганалулдан көнбатышка таба хәрби нигез. Анда артык кеше булмыйчак. Сезнең гаиләгез инде анда. Анда күп журналистлар булыр. Алар сезнең белән сөйләшергә тели. Ләкин Ашаник күзлегеннән сез алар белән сөйләшми дә аласыз. Biz сөйләшәчәкбез. Барысы да ризамы? Яхшы, biz риза. Biz моны тизрәк хәл итәргә телибез. Яхшы. Алар сезне Ашаник алпысы дип атый. Безнең өчен уңышлы исем түгел, ләкин күп кеше ишеткән. Җирдә күрешербез. Легендабызны беләбез. Әгәр без теләмәгән яки җавап бирә алмаган сораулар булса, дәшмибез генә. Бернидә, алар без аптырашта дип уйлар. Ләкин без чыннан да аптырашта, Джек. Димәк, алайса җиңелрәк.